Кел сәгать алгарда шәр 1, 2, 3, 4 әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья. Тик-так, часики идут. Раз, два, три, 4 на урок зовут. Тизрәк җыелыйк та дуслар бергә. Өйрәник татар телен әйдә. Уф, bu малайлар! Малайлар, кіргіз тезірек, салқын тие! Достар, сіз киініп кересіз ме? Урамда қыш, сіз үстігізге кимегенсіз. Ала ярамай. Ашуланма, Лейлі, біз сеңа күштәнәш әзірләдік. Әйе, бүгін К харфін еләнеміз. Өзің әйттін. К harfine sözler uyladık. Kış, kar. Kişir, kuştaneş. Kürtke de şumdunuz әлі. Dərіске әзірленгенсіз, рәхмәт. Шәп kuştaneş, ләкин бүтән урамға киінмеше шықмағыз. Дуслар, дәрісіне башлайбыз. Өйрәник татар телен әйдә. Таныш булыгыз. К harfi. К тартық аваз. Авазını әйткәндә киртәләр ұшырый. Дуслар, сіз К harfini нинди сүзләр беләсез? Белмәсәгез кайгырмагыз. Хәзер минем укучыларым сезгә ярдәм итәр. Алихан, сиңа К harfine башланган рәсемнәрне табырга кирәк. Биремне дөрес итеп эшләсәң, тагын бер матур рәсем килеп чыгачак. Кояшны сайлым. Коян белән кишәкне. Бигрәк матур рәсем килеп чыкты. Кояш кыздыра, коян кишер кимерә. Сөләйман, синең чират. Карале, кайсы рәсемне сайлыйсың? Сүз башында К harfi булырга тиеш. Кәҗәне сайлыйм, кәбестәне. Дөрес, рәсемне карыйк әле. Кәҗә кәбестә кимерә. Афәрин. Өйрәник татар телен әйдә. Дуслар, хәзер бергәләп укыйбыз. Ак, ук, ик, ка, ку, ки. Тагын бер тапкыр укыйбыз. Алихан, миңа ярдәм ит. Ак, ук, ик, ка, у, ки. Булдырдың. Дәвам итәбез. Ка, кә, ку, ки, кы. Сөләйман, син дә укып күрсәт әле. Ка, кә, ку, ки, кы. Дуслар, әйдәгез сүзләрне дә укып карыйбызмы? Кил, ук, ак, ак. Алихан, дәвам ит. Кил, Ук, акыл, ак. куак. Шәп булды. Дуслар, без булдырдык. Тагын К harfine bir сүзне әйтергә оныттык. Китап. Тиздән сез дә китап укырсыз. Шулаймы, малайлар? Әйе! Өйрәник татар телен әйдә. Хәзергә сүзләрне кабатлыйбыз. Кыш, кар, кишер, кояш, куян, кәҗә, кәбестә, китап. Өйрәник татар телен әйдә. Дәресебез бүгенгә тәмам, дуслар. Сау булыгыз! Кел сәгать алгарда шәр 1, 2, 3, 4 әйдә дәрескә. Соберемся вместе.